Ғазиз тауышлар, Қазан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Қазан утлары журналын укучы кадерле дуслар. Халкыбызның бөек улы Нияз Курамышаулы Даутовның якты рухын искә алып, әйдәгез, аның ғазиз тавышын ишетик. Игътибарыгызга тәкъдим ителә торган әлеге язма 1975 елда Җиһангир операсы сәхнәгә куелганнан соң язып алынган булган. Музыкада әлбәттә традицион нәрсәләр күп. Бүгенге тыңлаучыны шаккатырлык модуляциялар, гармониялар да юк кебек. Ләкин яхшы ният белән игътибар биреп тыңлаганда, анда ихласлык күп. Чын күңелдән язылган музыка күп. Операда әлеге тирәндә яткан, күптән күтәрелергә тиеш булган милли интонациялар катламы бар. Театрның кем өчен төзелгәне, опера студиясының кем өчен ачылганы билгеле бит. Татар тамашачылары театрга йөрсен, операны тыңласын өчен менә шундый татар миллизмлары, милли рух белән сугарылган опералар кирәк. Шунда гына без театрга татар тамашачыларын тагын да күбрәк тарта алачакбыз, тәрбияли алачакбыз. Спектакльне сәхнәгә куючылар турында дирижер Илмар Артурович Лапиныш, художник Әнвәр Нагаев турында җылы сүзләр әйтәсе килә. Лапиныш үз милләте буенча латыш буларак татар моңларына бирелеп, аларны аңлап, йөрәккә җиткәрлек итеп, оркестрны үзенә буйсындырып башкаруы минемчә бик матур һәм күңелле хәл булды. Әнвәр Хасанович Нагаев операда чагылдырылган чорны, шул заманны яхшы тыеп эш итте. Иң мөһиме, ул спектакльнең образлы чишелешен тапкан. Театр художнигы өчен бу төп нәрсә. Спектакльдә авыр еллар сурәтләнә. Кешеләр әле үзләрен бик үк ышанычлы сизмиләр. Сыйнфи дошманның кайсы пычмактан атары билгесез. Художник сурәтләгән шәрә агачлар, көзге табигатьнең тынык буяулары, агачтагы бәс, булар бары да спектакльнең образлары. Солистларга да рәхмәт белдерәсе килә. Илкән буын солистлар Гөлшат Сайфуллина, Фәхри Насретдинов, Идеал Ишбуляков, Камил Якупов бик яхшы чыгыш ясадылар. Алар белән бергә яшь артистлар Алла Фадеевичева, Сәйд Раинбаков, Рафаэль Сахабиев зур эш башкардылар. Аларга мин киләчәктә бик зур уңышлар телим. Тапшыруыбызны Нияз Даутов язмасындагы җырлар белән дәвам иттерәбез. Иртәнге серенада. Әнвәр Бакиров музыкасы, Хәй Вахид шигыре. Фортепиано партиясен Борис Певзнер алып барган. 1949 елгы язма. Mendärge
Жырлама син иркәм. Әлеге җырны Мансур Музафаров Александр Пушкин шигыренә иҗат иткән. Татарчага Әмирхан Еники тәрҗемәсе. Фортепианода Екатерина Соколова. 1954 елгы язма.
Yalğız qalğan bir qız balana Üz aldama gitrep anda qalğan yalğız qalğan bir qız balana Сара Садыйкованың Әхмәт Ерекей шигырене язган Бәйрәм кичәсе дигән җыры белән дәвам иттерәбез. Җыр магнитофон тасмасына 1957 елда язып алынган.
Нияз Даутов тарафыннан 1957 елда ясалган тагын бер язма. Илдар операсыннан Илдар ариясе. Нәҗип Җиһанов музыкасы, Муса Җәлил шигыре. Әнвәр Бакировның каһарман шагыйре Фатих Кәрим шигырене язган җыры «Кемгә сөйлим». Җыр 1951 елда пианист Борис Певзнер белән берлектә яздырылган.
Anap dimeten yaşlıkının yeme umidar tebe. Тыңларсыңмы минем җырымны? Җәүдәт Фәйзи музыкасы, Гөлшат Зәйнәшева шигыре. Фортепианода Екатерина Соколова. 1958 елгы язма. Туктап калып барган юлларынан тыңларсыңмы минем җырымны? Аңларсыңмы әйтер сүзләремне? Сизәрсеңме йөрәк җылымны? Аңларсыңмы әйтер сүзләремне? Сизәрсеңме йөрәк җылымны? Каршы чыгарсыңмы ераклардан? Сине сагынып әгәр мин килсәм, яраларны якын итеп, килерсеңме әгәр кил дисәм? Яраларны якын итеп, килерсеңме әгәр кил дисәм? Алырсыңмы иркәм кулларымны? Бергә булыйк дип мин бирсәм, ялкын кебек кайнар сөюемне, кабул итәрсеңме бедерсәм? Ялкын кебек кайнар сөюемне, кабул итәрсеңме бедерсәм? Сез Газиз Тавышлар сәхифәсендә Нияз Даутов язмаларын тыңладыгыз. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.